Поселок Торғай. Все затоплено. Бұл Айш райондағы Торғай бистесінде яшәүчеләр берничә көнлек төшергән видео ул шагында суның биеклеге тезгә кадәр җитә иде диләр. Әмма алдан тиешле чара күрелгәнгә су тиз агып бетә. Моның өчен махсус чокыр казыганнар. Канаулар да киңәйтелә. Айш райондағы Торғай бистесен ел сайын су баса. Узган ел Кайып елгасы ярларыннан чыгып, 30-дан артык йортка су керә. Быел әлеге хәлләр кабатланмасын өчен аның ярларын ныгытырга булганнар. Бу узган ел төшерелгән кадрлар күпер тиешле дәрәҗәдән түбән булганга күрә Торгайны су баскан иде. Быел исә күпер күтәртелгән. Торгайның кырыйларыннан специаль урыннар әзерләдек, корныч тарттык, су китсен өчен, поселокка кирмәс өчен. Хәзер менә ров ясап чыктык поселок буйлап. Яңа күпер застройщик ясады. Менә шуңа күрә инде Аллаһ бирсә җиңелрәк булыр дип уйлыйбыз. Манысы Озерный долина бирдә яшәүчеләр су басар дип куркып яши. Узган ел язгы ташу вакытында 200 йорт зыян күргән. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре бистәдәге хәлне көн сайын тикшереп тора. Боимся прошлого года, потому что нас очень сильно затопило. Узган ел безнең йортка, амбар, базларга су керде. Хәзер бик куркып торабыз. Безнең өй янәшәсендәге инешне чүп-чардан арындырдылар. Янында үсеп утырган агачларны кистеләр. Тик чүп шул урында иелеп калды. Су китсә, алар кире инешкә төшеп, трубаны тыгылдырачак. Бу районнарында да ике күперне су баскан иде. Бу кадрлар Кыят һәм Немчиновка авылларыннан килде. Ике авыл арасындагы күпернең өстенә су чыккан. Ул түбәнлектә урнашкан. Зөя елгасы ел сайын ярларыннан чыгып, аны су астында калдыра. Быел күпергә керү юлын тулысынча япканнар. 2 ел элек бирдә фаҗига килеп чыккан иде. Күпер өстеннән аккан су ташкыны көчле булуга карамастан, 3 ират аның аркылы тракторда чыгарга тели. Тракторда килеш аларның берсе су астына китә. Нурлат районында да язгы ташуга әзерләнәләр. Якты күл белән Яңа Иглай авылларын тоташтыручы күперне көн сайын күзәтеп торалар. Хәзер инде икедә кырыкларны күрсәтә. Булай критический вакыты безнең урамнарга су керә башлый 3 метрда инде. Яңа Иглай авылында яшәүче Йосыф Фәйзуллин 1979 елгы ташыны яхшы хәтерләй. Ул вакытта терлек абзарларын су баскан. Шуннан соң күңелдә зур судан курку калды ди ул. Сакланып тора менә бүген дигәндәй балалар белән инде тоже күршеләр белән ярдәмләшәбез. Булышалар, аулашырга, чыгарышырга ул вакытта сыерлар да асырый идек. Татарстанга язгы ташу киләсе атнада башланырга мөмкин. Шуңа да барлык районнарга да аңа әзер торырга кирәк. Айш районыннан Руслан Сыдинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.